Татарча диктант, мен бит адәттә саннар яратам, 3нче тапкыр уздырыла. Һәм быел безнең чын мәгънәсендә шул ажиотаж. 19 ил катнаша бу диктантта. 40-тан артык төбәк. Татарстанның һәрбер районы, бер генә район үзендә бу диктантны уздырмый. Әлбәттә, Казан шәһәре төп нокта буларак, монда 13 югары уку йорты һәм колледж яза, һәм тагын 7 мәктәп, сабыйлар үзәге һәм башка урыннар. Төп урын Казанда филология институты булачак. Чөнки без алар белән инде бу эшне бу 3 ел дәвамында һәр вакытта да эшләп килдек. Алар безнең төп партнер булды һәм беренче елларны мен хәтерлим Каюм Насри институты, филология институты базаларында оештырган идек. Быел ул шулай киң таралды һәм монда филологларның ярдәменнән башка без менә эшли алмыйбыз, чөнки алар үзләре сөйләрләр, текстны ничек сайлыйлар һәм башка тикшерү эшләрендә алар катнашалар. Мин санап киткән илләр бу һәрбер илдә бер урында гына дигән сүз түгел. Мәсәлән, хәтта Канадада анда әллә ни күп татар яшәмәсә дә 3 шәһәрдә язачаклар, мәсәлән, татарча диктант. Һәм шундый татарлар сан ягыннан күп яшәмәсә дә, безнең өчен шундый экзотик булган илләр, Франция, Италия кебек илләрдә дә татарча диктантны быел язачаклар. Һәм күп кенә төбәкләр үзләренең ерак авылларында, башкала булмаган шәһәрләрдә дә татарча диктантны уздырачаклар. Мәсәлән, Омск өлкәсе, Төмән, Чиләбе, алар үзләренең авыллары эчендә бу диктантны оештыра. Текстлар бу ел 2 авторның тексты сайланды, шулай бит Абдулла Алиш һәм Гаяз Исхакый дан алынган текстлар диктант итеп сайландылар. Ни өчен бу авторларны сайладык? Бу 2 улпат язучының, танылган язучының быел юбилейлары. Шулай бит, шуңа күрә без шушы авторларны сайладык. Әлбәттә, диктант текстын сайлаганда җиңел түгел. Чөнки нәрсә язарлар, ничек язарлар икән, авыр булмасмы икән, авыр сүзләр юкмы икән, авыр формалар юкмы икән дип һәр вакыт уйларга туры килә. Әсәрләрнең исемнәрен әйтергә була. Менә бу диктантка әзерләнгәндә тагын бер кат яисә беренче тапкыр укуларына әдәби әсәрне алсалар яхшырак була бит. Шуңа күрә әзерләнер өчен әйтәбез, Гаяз Исхакыйның Көз әсәре була, Абдулла Алишның Нечкәбил әсәреннән үзүк. Минем исемем Илдар Аюп, мин теория студиясының җитәкчесе. Без видеолар, сайтлар һәм брендлар белән шөгыльләнәбез һәм инде берничә ел менә телгә караган, татар фәненә караган берничә проект белән дә шөгыльләндек. Һәм күптән инде менә татар теленә караган проект белән шөгыльләнгәндә шул фикер килә. Беренди, мәсәлән, аңлашылмаган бу хатамы юкмы дигән җир килеп чыкса, һаман укытучыларга, филологларга, мин үзем тапкан иттердем, филологларга мөрәҗәгать булмый бит инде. Инде ресурс кирәк. Кайдан орфография һәм пунктуация кагыйдәләрен табырга. Андый ресурс юк. 64-65 елда кабул ителгән закон бар, анда законда түгел, инде документ әйме, ләкин ул инде искергән, аны кулланып булмый һәм хәзерге вакытта орфография һәм пунктуация кагыйдәләре алар төрле китаплар буенча, татар грамматикасы, Сафиуллина һәм башка Хисамова һәм башка галимнәрнең китаплары буенча шулай таралган, бер җирдә тупланмаган. Һәм без аны тупларга булдык. Шулай ук университет галиме Эльвира апа Динмухаметова ярдәмендә шул кагыйдәләрне тупладык һәм бер сайт ачабыз. Дөрес.татар дигән сылтама буенча шул сайтны ул әле хәзер эшләми. Диктант көне алдыннан без аны ачабыз һәм шунда бөтен кагыйдәләр тупланачак. Анда бик җайлы поиск булачак. Ягъни, мәсәлән,
тире дисегез дә поездда, ул чыгара тире булган кагыйдәләрне. Мәсәлән, кашан тире куела, әйме? Шуның исемлеген. Анда нокта дип язасыз икән, нокта буенча бөтен кагыйдәләрне бирә.